Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Безнең бүген ихлас йөрәктән тапшырылуы район үзәк шифаханәсендә. Бүгенге әңгәмәбез балаларга салкын тию, ничек дәвалану юллары хакында булыр. Әти-әни инде бераз температура күтәрелә башлауга, тизрәк температураны төшерергә тырыша. Тизрәк бит инде парацетамол кулланабыз. Бу дөрес микән, Гөлнур Зөфәровна? Тән температурасын махсус төшерергә киңәш итмибез. Бала температурасы 38,5-тән артса гына температураны төшерергә кирәк, препаратлар кулланып. Әгәр дә температура түбәнрәк булса, без бу вакытта физик усуллар кулланырга киңәш итәбез. Күбрәк су эчертү, баланың тәнен юеш чүпрәк белән ышкау. Бу усуллар да баланың температурасын төшерергә ярдәм итәләр. Балалар тән температурасы күтәрелүне зурларга караганда җиңелрәк кичерә диләр. Менә бик кичкенә балаларда ничек бу? 3 яшькәчәдәге балаларның температурасы 39-дан артса, куркыныч санала. Чөнки бу вакытта судороглар булырга мөмкин. Шундый вакытта гына без препаратлар кулланып, баланың температурасын төшерергә киңәш итәбез. Кичкенә балалар, 3 яшькәчәге балалар температураның күтәрелүен барыбер дә җиңел кичермиләр. Менә салкын тиеп авыртканда туклануны ничек үзгәртергә кирәкме? Салкын тиеп авырткан вакытта баланың хәлен җиңеләйтү өчен иң башта су эчертү режимын килергә кирәк. Монда кулланыла компотлар, морслар, минераль сулар. Баланы көчләп ашатмагыз. Тиз үзләштерелә торган ризыклар булсын, җиләк-җимеш, яшелчәләр. Коры йөткерү юеш йөткерүгә бик тиз алышына. Юеш йөткерү вакытында какырык бүленеп чыга. Шуның өчен какырыкны җиңел бүлеп чыгара торган препаратлар кулланабыз. Һәм препаратлар барсы да баланың яшенә карап кулланыла. Балалар грипп кебек авырулар эләктергәндә еш кына ларингит белән җәфалана. Аның билгеләрен әйтеп узмассыз микән? Ларингит булганда баланың тавышы үзгәрә, карлыгып чыга, тыны кысыла башлый, сулыш алуы начарая. Бу вакытта тиз рәвештә табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әниләр өйдә дәвалану ягын күбрәк күрә дип әйтимме соң, инде шифаханәгә бик барырга тырышмый. Дөрес, күп әти-әниләр өйләрендә генә лечить итә башлыйлар. Симптомлар төрле булырга мөмкин. Дөрес булачак, врачка мөрәҗәгать итеп, врач үзенең дөрес лечениесын назначить итә. Менә тумау төшүне бигрәк тә бик яңа туган балалар авыр кичерәдер. Бу вакытта нәрсәләр эшләп була? Баланың борынына томау төшүнең сәбәпләре төрлечә булырга мөмкин. Шуның өчен дә дәвалау да төрлечә була. Баланың борынына тамчыларны 5 көннән дә артык тамызырга ярамый. Антибиотиклар кулланырга киңәш итәсезме? Бу вакытта без антибиотикларны кулланырга киңәш итмибез. Антибиотиклар кулланыла бары тик осложнениялар барлыкка килгәндә генә. Авырып, күпме вакыт үткәннән соң балалар бакчасына яки мәктәпкә йөри ала. Авыру билгеләре 7-10 көн эчендә бетәргә мөмкин. Шуннан соң рөхсәт бирелә мәктәпкә һәм садикка барырга балаларга. Вирусларга, инфекцияларга каршы туру өчен иммунитетны ныгытырга кирәк. Моның өчен иң беренче чиратта прививка ясату карала. Гриппка каршы прививка ясату ул осложненияларны булдырмау өчен кулланыла һәм барыгызга да вакытында прививка ясатырга киңәш итәр идем. Барыгызга да сәламәтлек телим. Авыртмыйча исән-сау яшәргә язсын.